яшәдем. Искиткеч. Алар дөрестә үтемле дә оста итеп тә сөйләргә тиеш. Катнашу өчен шигырь һәм проза әсәрләрен сайларга мөмкин. Иң мөһиме татар телендә булу зарур. Татар сүзенең төп максаты бүгенге көндә татар телен үстерү һәм популярлаштыру, әдәби мирасыбызны барлау. Бәйгедә 6 номинация 10 яшькә кадәр булган катнашучылар 11 яшьтән 17гә кадәр 18 һәм аннан өлкәнрәкләр, иҗади гаиләләр, профессионаллар һәм үзләре шигырь язучыларны да көтәләр. Гади генә әйтеп сөйләргә түгел, эчке халәтеңне кушып, бар дөньяң белән шумып, ихластан сөйләрез. Ихластан әзерләнегез. Әлбәттә, үзебезнең матур татар костюмнарында кияргә була, үзебезнең матур татар уен коралларында кушарга була. Катнашу өчен чыгышыңны камерага төшереп, ТНВ татар сүзе @mail.ru электрон почтасына юлларга һәм анкета тутырырга кирәк. Безнең тарафтан зур хөрмәт күрсәтү булыр менә шушы безнең билгеле булган дахи шәхесләребез белән бергә яшәгән язучылар, шагыйрьләрне бүгенге көндә искә алып, аларның әсәрләрен яңгырату. Быел фестивальнең форматы үзгә, хәзер ул телевизион. Җиңүчеләрнең чыгышларын Яңа Гасыр каналында һәм Шаян ТВда күреп булачак. Татар сүзе аркылы без үзебезгә булачак кадрларны да әзерлибез. Чөнки татарча матур итеп саф сөйләүче балалар хәзер балаларның катнашучыларының гаризалары килә. Аларны менә карап, сайлап, Шаян ТВга чакырып инде башта, аннарсын инде Яңа Гасыр телерадио компаниясенә инде профессиональ кадр булып чакырачакбыз. Бәйгенең премия фонды 1 миллион сум, гаризалар 31 октябрьгә кадәр кабул ителә. 30 җиңүченең исеме апрель аенда гала концертта билгеле булачак. Олия Сабирова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.